Selam dostlar, kütüp algan konak kaderli buladiler. TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру һәм бүгенге кунакларыбыз чынлап та инде. Әллә кайчан бер күренгәннәр иде безгә кунакка килгәннәр иде казылыкларын күтәреп. Менә бүген дә инде студиябызга кергән. Әзер торалар, каршы алыгыз. Теге ике йөрәк диерсең, әйме? Ике дус, ике брат бергәләшеп иҗат итәләр, бергәләшеп җырлыйлар һәм менә бүген студиягә бергә килгәннәр. Диджей Радик, яисә Радик Яруль һәм Айрат Сафи. Сәлам дуслар. Сәлам Булат. Сәлам. Син калмады диджей Радикмы? Әйе. Диджей Радик. Сәлам дуслар. Радик Яруль. Ай, Радик Яруль яисә Айрат Сафи менә. Менә тегендә карап сөйлибез җегетләр. Менә без буш кулып килмәдек без. Әйе. Тапшырылышка бүләк. Бу нәрсә? Бу казылык. Юк. Бездә казылык дип аталар, сездә казы дип аталар. Бездә казы. Казы. Бу сезгә бүләк. Бездә казы ул теге каз. Теге, мәсәлән, күршенең казы. Күршенең казы бармы? Бар, казы. Аңладыңмы? Гусь. Әйе, мин татарча аңлыйм. Шулаймы? Рәхмәт. Теге елны без тоже китердек сезгә казы. Хәтерлимәй тәмле. Бу елны без сезгә ике казы китерәбез. Менә. Шуны сорамакчыйм. Менә сезнең коллективка. Коллектив түгел әле минем гаилә. Алай Минем булса гаилә. сиңа түгел, коллективка булса. Юк, теге сымсы зуррак иде бу гаилә. Син зуракны яратасың да? Без коллектив белән сөйләшербез. Юк монда казылык. Рәхмәт җегетләр. Бик кадерле кунак. Дәрсләргә бүләк. Только нәзик кисәргә кирәк аны. Нәзик. Син мине өйрәтмә, братым, беләм мин бит казылык буенча специалист. Ярар, җегетләр, сезне чынлап та күрүемә шатмын. Инде теге вакытта әле башка колпаклар киеп, пешергән икме? О, байлап кайчан була бит инде бу. Тапшырыбызның шартын аңлатам хәзер. Элегрәк безнең телевизион тамашачыларыбыз фотолар юллыйлар иде, рецепт фотосын инде. Без шуңа карап пешерә идек. Бирелгән ингредиентлардан. Хәзер исә ул фотоны юллыйлар, ләкин без сезгә аны күрсәтмибез. Нигә? Шулай кызыграк булсын өчен. Сезгә генә түгел, мен бөтен кунакларга да күрсәтәбез. Сезгә генә түгел. Юк, сез теге. Син Радик син аятлаган өчен генә түгел, юк. Сезгә бирелә ингредиентлар. Карыйсыздар шуларга, карайлы Айрат, моны пешерә кирәк, юк, Радик моныдыр дип әзерлисез нәрсәдер пешерәсез, кайнатасыз, белмим, кирәк булса духовкага тыгасызмы? Кем аны ашыган? Кемгә ашарга? Мин һәм сез. Алай булса. Моны яхшылап пешерергә кирәк. Моны яхшылап пешерик. Ахырдан карыйбыз, теге фотография белән чагыштырып, әгәр дә туры килсә, менә сез пешергән әйбер. Монсы һәм монсымы? Әйе. Нәрсә килеп чыгарга тиеш, һәм килеп чыккан әйбер туры килсә, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге Кукмара табасы берегезгә, тоткасы берегезгә мәсәлән шулай бүләсез инде. Яисә киресенчә. Яисә берегезгә кайтып китә, җирәбә салып, җирәбәгә уйнатып. Аңлашылдымы? Әгәр без Әгәр дә отмасагыз, то нәрсә шул табасында белән безгә башка бирәсез. Юк. Таба белән катырак булыр, безгә казылык белән. Ризык белән уйнарга ярамый. Аңлашылдымы? Менә сез менә шул таба өчен көрәшәсез бүген. Сөйләштек. Әгәр дә җегетләр әзер булсагыз, әйдә башлыйк. Әйдәгез. Я, җегетләр, менә ингредиентлар бөтенесе шул. Ризыклар күп, монда күп ашларны пешерергә була. Кыргыч, Бу нәрсә? Бу тавык. бу тавык ите. Монда пешерергә була йомырка. Әйе, кыздырга ба, булды. Монда Безнең төп задача безотходный производство эшләргә. Шулаймы? Юк, алай түгел. Менә монда бирелгән бөтен әйберләр дә бу нәрсәдә кулланыла. Аңлыйсызмы? Монда артык бер нәрсә дә юк. Монда салата эшләргә була. Әйдә шурма эшлик. По-московски. Әйдә мин яратам, мин яратам шаурма. Ахырдан дөрес булмаса, ярар, иң мөһиме тәмле була. Әйе. Тамак туя, әйдә шаурма пешерик әле. Точно? Шаурма Просто бармы? без Мәскәүдә торабыз. Анда шаурма тавык итеннән пешерми. Обычно анда тавыкны салмыйлар. Бөтен итне. Мяу. Или гав-гав. Кая аның хәтле эшмәше җитсәме дә Мәскәүдә. Әйдә по-питерски алайса. По-питерски. Ана гав. Юк, анда нидә? Питерски менә шундый озын була бит. Гафу итегез. Мин сезнең ул тиз кибә беләсезме менә чыгарып куйгач, син беләдеңме? Әйе. Лаваш бик тиз кипкәнен.
Ne işimiz? Әле беләбез. Әйдә. Ежикләр уйнабыз. Мин Давай, көтәм, лавашны, көтәм. значит, разворачиваем. Әйе. Не, подожди. Сначала. Сначала Сначала birinci tapkır Егетләр, сугышмабыз гына әйме. Әйе, tavukla нәрсә? kesik. Әйе, шуннан. Сез әйтеп чыгыгыз башта нәрсә эшлисез? Әйе, менә тулы циклны әйтеп чыгыгыз миңа. Менә башта без кисәбез тавыкны, Берегез кисә ярар. Әйе. Икенчегез эштирен, суганда бар бит әле. йомыркаларны. Böyle Ишисез, ишәсез. Юк, аларны тоже кисәргә кирәк. Йомырканы кисәсез. Кисәбез. ona pişirerek Asi- mi? Жоқ, элек пешерәбез. Пешкән түгел ул да. Пешкән түгел. Ник пешермәдегез? Алай булса пешерәбез. Pişirerek gerek de. Знаешь, как проверить? Беләм. Сырой, не сырой. Маңгайга сал. Әйдә. Таба кирәк. Йо, тута, аннан соң. Anam sen. Кисәбез. Бана туры аргы Суганны, Әйе. зеленне кисәбез. Бана туры. Тебе шуннан, әйе. Помидорларны кисәбез. Әйе, лаваш. Аннары бутыйбыз, бөтенесен зеленнәрне, помидорларны. Тавыкны. Атоqны кая кыздырасызмы аны, пешерәсезме иншесез? Kızdırığa gerek. Әйдә, Turarga башлый. kızdırığa. Yok, менә кайсылары кирәк була, әйдә әйтегез. Так. Кукмара кирәк обязательно. Kukmara. Монда тавыкны пешерәсезме? Йомыркаларны. Йомыркаларны. Шул вакытта Айрат Тута. тавыкны Yok. Mına su salabız da. Әйе. Yumurkanı Бу йомырка пешерер өчен ярар. Бу монсы кирәк буламы бу? bilmeyim. Духовка өчен кирәкме? Ha dуховka. Менә таба бар. Духовкада без тавыкны пешерергә Тута җирдә әйтегез. Tavukla может tabada или pişirerek. табада. Tabada pişireriz. Нәрсә эшлибез булды? Табада кыздырабызмы? Yok tavuknu tabada kızdırabız. Ярар. Кисеп, ваклап. Kisip, iyi. Әйе. Йомырканы монда пешерәбез. Yumurkanı mı da Все, pişireriz? булды, әйдә, булды, менә. Барып җиттек бер-бергә. Димәк, эшне башлыйбыз. Поехали. Я, достар, безнең эшебез башланып китте. Син нигә аннан башлыйсың? Нигә суганнан башламыйсың? Так, безнең Айрат İyi. хәзер Ben tavuk kisem. тавык. Тавык кисәсеңме, турыйсыңмы? Turayım. Kisem de. Әйдә булай эшлик әле. Мин йомырканы монда куям, чөнки сез Все уже бездә съемка. Безнең съемка башланды. Без эшлибез, без кадрда. Әйе. Мен сезгә табанда хәтта кызырга. Менә монда безнең кукмара табасы, менә монда безнең кукмара кастрюле һәм менә бу кукмара табасы өчен безнең егетләр бүген инде көрәшәчәкләр. Әйткәнебезчә, тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл Завод заводы акционерлык җәмгыяте. Әйе. Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт саба. Үзебездә Рәсәйдә Кукмара да җитештерелә. Әйтергә кирәк, хәзер бик уңайлы, аны әгәр дә аласыгыз килсә, интернет кибет аша заказ бирергә мөмкинсез. Мәскәүдә яшәйсезме сез? Рыбушкинадамы, Казандамы яисә башка җирдәме? Онлайн кибет игезгә хәдә китереп бирәләр. Әгәр дә сез Казан кешесе булсагыз, инде кибетләренә барыгыз. Аларның Кукмарада кибетләре бар, фирменный кибетләре һәм бар Казанда 4 адрес буенча. Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре, аннан соң Рихард Зорга 11 адресы буенча урнашкан Горький парк Сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусин урамы 23Б, Ленинградский урамы 27, бу бәхетле кибетенең беренче катында. Рәсәйдә табалар, кастрюльләр, казаннар җыеп чыгасыз. Әле аларны күптән түгел София линиялы табалары, кастрюльләре чыга башлады. Беләсезме нәрсәсе бар? Нинди преимущество, өстенлек? Газ плитәсе буламы, электр плитәсеме, индукцион плитәме? Өчесенә дә туры килә. Өчесенә дә ярый. Менә шундый савыт сабалары бар аларның. София линиясы. Саф дигәннән монда. Белербез. Белеп торсагыз, языгына майда бирсәгез, әйдә бәлкем кыздыра да башлар. О, син озынчалап кистеңме? Hazır mı ya? Турысың да менә. Paçaklara Амин biz уйлаган yakşı. өчен аны бу шаурма буламы без нәрсә бу? Шаурма. Şorba. Йомырканы пешергән килеш турыйбыз инде анда сәме. Пешерәбезме уже? Пешә ул хәзер. Так, суганны күп салмыйбыз. Нигә? Монда күп. Яртысы гына Шулаймы? хәзер сайлыйм. Яра. Яра җиктәр, әйдәгез без сөйләшә дә башлыйк, яме бераз. Эшли, сөйләшәбез. Син бик суган ярата торган кеше түгел бугаймы? Әйе. Бик яратмыйсың. Юк, Май бирсәң әнә анда. Әнә теге майны. Paçaklara yakşı prem. Alaşanı kazı tuturganda yakşı. Мойыннарны яхшы кисә. Сез җиктәр, юк. Ату Сез бер-ике ат күчтәсезме әллә? Үзегез ат күчтәсезме әллә? Ат тутасызмы әллә? Yok. Ya? Yok. Yarar, Minige, atla diyelim. Töşem test onlar indi Ат tatalar. астырыйлар, эме? Әйе. Kazı tutturallar. Бу казылык аларныка. Әйе.
Ha? Әйе. Özler hazırlayır mısın kazılıklar? Kazı. Әйе. Ие, ие. Hazırlayırlar. Siz de kimgini hazırlamayısın onda? Bütün kişi. Бүтін кеше. Ha? Бүтін ауыл Bütün o. эшли. Авыллар синең, бездә ә, 130 авыл бар безнең Сергач якларында. Ya. Аларның арасыннан Рыбушкина, Сафаджай. Safacay indi. Sin Safacay Safacay. neke. Әйе, мин Рыбышанка. Aha. Әтием. Әтиең. Ну, өзің Мәскәүдә үсең тумысың син? Әйе, Мәскәүдә без тудык, Буда үсте һәм хәзерге вакытта менә монда иң зур яңалык, кемнәр белмичә калган, Радик Яруллин Казанда яши. Әйе. Бер ел булдымы әле син күчеп кайтканга? Юк. Без күчтек 30 сентябрьдә, Әле 30 сентябрьдә. праздникта, әйе, Ага. День суверенитета. Юк, 30 августа үзе суверенитет. Августа, да, то Әйе. есть 30. Ярай, ничего, бер ай туда-сюда анда. Да. Куркыныч түгел. Вот без яшибез центрда, татарский, старый татарский слобода, да? Анда бездә Азба, Ызба инде менә. Ызба диләр әйе. исторический, әйе. Беренче этажда студия, икенче этажда гаиләм белән торам. Китердем. Ике этажлы ызба инде Да, син. алып китердем. Ике баланы, үземнеке. Бер хатынны. Вот шулай яшибез. Бер хатын, ә берсе? Икенче юк миндә? Ә икенче юкмы? Я бер хатынны диде. Ике бала, бер хатын. Син ничә? Yok, bir xatınны. Xatınımны deyirlər bizə qədəb xatın bulğanda sonuna betməyirlər məsələn. Bir xatınımны. Мин саныйм. Что мне раз не как сказать? Bizə xatınımı desəm anlaşılır xatınını, bir xatın bitmir. Bədə niganı bir deyib durur. Ну, чтобы не расслаблялась. Şunda məşə. Чтобы гел беренче булсын. Син балаларга ничә Единственное. яшәре олысына? Олсына 4 яшь. Ha, yarar. Aman bizə şey әйтер инде, әти. Әти. Син Мәскәүдән безне Казанга күчереп кайткырдың саңа. Нишләдең син әти? Нигә каян чыкты бу теләк? Син дә күчтеңме? Юк, мин әлдә 50 на 50. Илле geldi. Син Мәскәүдәме, Рыбушкинда, ой, Сафаҗида яшисеңме? Мин Мәскәүдә яшим. Минем балалар. Синең гаилә, балалар? Гаилә, балалар мәктәпкә йөриләр. Сотка. Радик Казанга күчәбез дигәч хатын нәрсә диде? Вот попробуй только дидеме? Нәрсә дип әйтте әйт әле? Юк, ул да как бы за. Теләкләре Казанга. Теләкләре бар. Мөмкинлек. Как там это слово? Мөмкинлек. Мөмкинлек. Әйе. Мөмкинлек әлегә чыкмады. Әйе. Ага, мөмкинлек булгач та Ала син бирсә, дә ала бирсә күчербез. Ну, Айрат, Арабыз. еш килә. Айратнаны килә Казанга. Монда чыгыш билет ясый. каган акчаң күп китә. Брат, ул шымында теге Безнең күчеп кайт тизрәк. Гонорарларыбыз. Гонорарлар җитәрлекме? Җитәрлек, әйе, Аллага шөкер. Шакырыгыз безне тоже мәҗлесләрегезгә, туйларга, никахларга с удовольствием билетны салабыз. Татарча бик яхшы сөйләшәсез, мин күреп торам менә. Ну, особо сөйләшмәйбез инде, без тырышабыз. Ярый, Ләкин тырышкач та яхшы бит. Син без- бик күп турыйсың. Кызык турыйсыз. Әйдә, Салабызмы? Мәскәүдә мәктәптә Тауыкны. укыдык. Кызганмы? Таба. Кызган бик кызган, мин шуңа Менә таба. җитәрлек да? Җитә. Радик, артык мин әйдә башта суганны җибәрик. Давай. Ой, менә карады беләсез җегетләр. Әйе. Шуйны менә дә хәзер тавыгын бирсәң. Тавык, давай. Мәскәүдә аңлашыла инде, сез русча укыдыгыз бит инде. Әйе, әйе. Давай. Ну, үзегездә бит сез гаиләгездә әтиләр белән татарча сөйләшәсезләр җегетләр. Не, нормально. Алар безнең белән татарча, без Әсәләр белән русча. Кашка ничек? Шулаймы? Агач кашыкны беләсезме нәрсә икәнен? Бездә кашык диләр, агач. Алып бир әле. Менә. Лопатка гына. Әйе. Ну шул. Бездә лопатка. Лопатка. Бездә кашык. Кашыктан ашарга була. Лопатка Юк, ярамый. агач кашык шуңа диләр. Ha, шулай диләр. Әйе. Кашык калак дигәндә бар тагын. Ага. Менә бүген ызбаңа кайтырсың да. Әйе. Атын! Ая минем, агач кашык дип әйтерсең. Так. Ярар, шынап та син улы балаң ничә яшь? Ничәнче сыйныфта? 7 яшь әле. Беренче сыйныфка китте. Беренче мәктәпкә йөри, беренче класска. Беренче класска. Кызым инде анарга 5 яшь, ул Икенчесенә. сотка йөри. Әйе. Ага. Мен дә уйлаган инде гадәттә бит шулай беренче класска алып киләр мәктәпкә дәресләргә. Яңа шәһәргә. Ярар, бездә дә бик яхшы белем бирәләр. Әгәр дә син дә күчеп кайтсаң, Ала бездә бирсә, ала урын бирсә. җибәрлек. Әйе. Рәхим итегез. Без бер кемгә дә каршы түгел, бигрәк тә талантлы җегетләргә.
Rahmet. Bunda Tatar halkı bunda baribir ko'proq. Bari siz bunda bek yerisiz. Hali gastrollaringiz de mana mart oylarında bo'ldi, shulay bit. Bular. Holat nechik? Yeriymi? Yeri Allah'a şükür. Sizga ko'proq yoshlar keladir endi. Yaşlar da, oğlanlar da. Ha, sizning konsertlar qanday formatda boradi? Mana ismini shoqirmadi, shuni ko'ra men bilmayman. Ne shoqiram bo'lsa asmi kelib aytaylikmi? Voy boradi. Bizde bir dertli konser var. Biz şunday ko'ngilli jırlarını o'zimiz yazamiz. Bilamiz. Sizning jırlarni O'zimiz aranjirovkalarni yasaymiz. Qish beramiz şol jırlarga qo'yamiz. Ham şol jırlar arasından Gül Birge degan jırlar var. Şunday Yo'q, ну nechik aytay? Gül Birge, Добрый смысл bilan. Ikki yurak. İki yürek. Shuni xitlanadi. Baxtini mana hozir yangi sulashirdigiz. Bizda bir diniy jırlar da var. Diniy jırlar da bor sizda. Lekin konsertda biz Murojaatlar. Ayya. Nisha jırladık masjidda. Ya ko'rdim men. Ko'rdim anda Instagramga chiqarib qo'ygan edingiz. Tuzlarga В общем, konsertimiz ko'ngilli, bek ko'ngilli bora. Allohga shukr, DJ-larimiz da bor sahnada. Jırlar bilan endi Jırlıyız, biyimiz, shoularni ko'rsatamiz. Ham bizda kitlar bek ko'p. Allohga shukr. tag'in Xoliq nima so'raysim kelar, narsaga men so'radim bu masala. Ayyo. Xoliq o'tirib qaraymi, biyib qaraymi mana? Birinchi bo'likda o'tiralar, ikkinchi bo'likda endi turalar. Denizga O'zlari turalar. Ha, o'zlari turalar. Ayyo. Siz bir qanday aytmaysiz endi. Yo'q, tag'in aytmaymiz. to'xta. Yo'q. O'tirig'iz deb. Qara, burchda bersang, ayrat. Shunday shab bo'lar, burch. Barış. Bu Hayır. barış mı? Ayy, burch. Peres, Pepe. Pepe. Qara, jir saylaganda, endi prinsip bilan saylaysiz jirni. Endi Mana prinsiplar qo'ysangiz chegara olib kela. Yurakka как бы Да, ничего. ketsa ochilay endi. Mangla Qo'ysangiz jirlar jiberalarmi yeysa, qo'ysangiz aytам, mana buni jirlarga kerak deb, ayda bunsa ibat bo'lar deb. Biz jirga beramiz shans. Shu jirga endi aranjirovka yasaymiz. Jirlaymiz, qay bo'lsa, merоприятиеda или Jirlab qaraysiz. jirlab qaraymiz. Da, Shulaymi? studiyada demo zapishlariz. Anari yiriga endi agar yurakka kirib qolganlar shul jirni endi yangadan endi yangartib ishlatamiz, ham chiqaramiz. Voy. Bizda jir necha stadiya o'za. Allah, shunda. Albatta tugul, biz endi hali narsa shlakni internetga qo'ymaymiz, именно проверенный variantlarini gina. Ham bir jirga bir necha aranjirovka yasaymiz, necha turli. Shunda. Ayya, necha variant. Вот любой jirni ayt, men sizga hozir ko'rsatam. Shu jirga necha variant bor, даже Ikki yurak. hozir ko'rsatam, давай. Вот telefonda hozir. To'xta, jamiyat bu shunday men bu turda hali birinchi taqdir eshitdim. Men buni eshitganim bor. Rus yulduzlarında shulay, chet el jirchilarında shulay, ular hatto bir necha jirga bir 4-5 aranjirovka ishlarga bitadilar bir jirga. Ondan so'ng bitnesin tinglaylar, tinglab qaraylar, do'stlarına jiberalar, tinglarda o'z fikrlarini aytadi. Ondan so'ng bir o'rtaq fikrga kelib, endi biz eshitgan jirchiga Baqdingizsa Radik bilan ayrat tashlash ekanmi? Ayya. Shunna. Shinlab. Mana Baxtini degan Baxtini, biz besh variant aranjirovka yasadik. Birisi молодежный ряд, дискотечный ряд. Ayya. Ikkinchisi shunday более популярный эстрадный попсовый aytirganda bular. Ayya. Ham endi biz ishladik что-то между. Ularning qaysisini biz odatda to'ylardagi qo'yamiz deylar. Вот окончательный вариант. Ketarmi? Окончательный variant. Окончательный вариант. Men o'ylaganim alla biz qaraymiz-da. Masalan, konsertga keldik. Konsertda opalar, abilar bek ko'p o'tiradi. Bir attagisi shirlaymiz degan variantni. Dega sredniy gina. Yo'q, biz opalar abilar esin. internetga qo'yamiz endi окончательный вариант. No, hozir ko'rsatam sizga. Tuzi yetam ekan buni. Ya, Baxtini-da birinchi variant. Ayy, to'xta. To'xta. Bu bit bo'lay tugul hozir. Ayyo. Da. Direkt tugul alajirni. Нормальный вариант. Более дискотечный, да? Ikkinchi variant edi более попсовый. Hozir. Nokta.
Mında bayan da kuşala уже. Тональность выше. Bu Ingrid керек. Әйе, Ингрид Кашаган, әлі үшінші вариант қазір. Мая, бұл енді практически последний вариант. Бұл соңғы вариант. Әйе, қазір тегіне табырмыз. Там бір вариант бар еді. Туды, помнишь, вариант был еще? Да. Үшінші, по-моему, вариант қазір. Теге более колхозныйрақ бар еді. Қалқызынырақ. Жоқ, ол түгел. Аны табырға, білмеймін, табырмын екен қазір. Yok, соңғысы үш вариант болды бит инде. Соңғысы. Да. Қазір, мен япырып. Мысы баянлысы, гармонлысы. И бүтін жырлар бізде... Бүтін жырлар шулай. Шулай, әйе. Қара. Қара, біздің соңғы жырыбыз хит. Гүл бірге деген жыр, да? Әйе. Сол жырға неше вариант еді? Қазір көрсетем сізге. Міне қара. Неше вариант мұнда. 1, 2, 3. Ол не то, что вариант, а версия. Аллақайы. Міне ең бірінші версия. Ең біріншісіне тыңлады да айда. Әйді. Ол вообще әкірен сондай версия. Ну, көбірек. Әкірен жыр еді. А бұны кейін кім ойлап шығарды? Өзіңіз? Өзіңіз жазыңыз. Һәм куплет анда эшләп бетермәгән шул версияда, да? Үзгәртелеш, бүтән төрле. Әлдә монда вокалда язмаган. Минем бу сүзләре монда юк иде, монда ла рыба. Достар, рахмат, радик сүндерсәндә була. Әле генә сез, әле генә мин дә күрдем менә. Шын музыкантлар жырға ничек киләләр, нинди мөнәсәбәт белән, нинди гомумән күпме вакыт әрәм итеп, бу чынлап та монда күпме вакыт, күпме ресурс бер жыр булсын өчен. Молодцы, афарин. Соңыннан кем менә соңгы фикерне әйтә инде? 10 вариант булды ди, 5. Ничек сөйләп аласыз? Біз Жырлап қарап шулай. жырлайбыз, чыгышта реакцияны карыйбыз. Дусларга бирәбез, тыңларга. И аннан инде берсен сайлыйбыз. Вообще, Самый лучший да вариант. Әйе. Подходящий, чтобы күңеле дә булсын, дәртле булсын, танцевальный булсын, вот жанга инде рәхәт нәрсә булса, китерсен инде шул җырны. Молодцы. Ярар җегетләр, безнең хәнәсә шисе калды. Безнең тауык күкәй пеш, күкәй булды бит инде безнең. Күкәй уже все, монда перебор. Шып чыккан. Без аны бит туры яшәп куша бит. Әйе. Сырны хәзер ничә дәбез? Кырабыз. Корабыз әйе. Бу суга безгә кирәк булмый. Ой, син бик помидорны бик вакладың кебек. Монысын тауыкка әйдә салыйк. Тауыкка? Монда. Табага. Табага. Тауыкка салып дигәч, аңлыйм, авылда тауыкка салыйкны беләсеңез инде. Сарайга, абзарга чыгып тауыкларга салалар. Бар тауыкларга салып кирәле дип. Әйдә. Салабызмы? Сал, белмим мин, сез эшисез, мин түгел бит. Әйдә, салыйк. Авылны тоже бик яратабыз. Еш йөрибез, авылларыбызга. Һәм авыл турында чыкты. Сырым, авыл турында теге җырыгыз бар бит әле. Сагындым авылын. Сагынам. Аңа ничә вариант иде? Аңа 2 вариант иде. Асы бик тиз тапкансыз инде. Юк, аны 1 ел эшләдек. 1 ел. Кит әле моннан. Ярар, җәмәгать, без сезнең белән монда 1 ел кабылар белән эшләсәм, монда точно бер көн пешерергә кирәк. Шуңа безнең вакытыбыз алай күп түгел. Хәзер без нәрсә эшлибез? Помидорларны салабыз, помидорны кырабыз да, бетте китте вәсәлам, кокаины алабыз да, суытабыз да, кисеп менә монда булгатып. Алай була эшлибез. Без шаурма ясыйбыз бит бүген. Әйе. Шаурма ясыйбыз җәмәгать. Чак. Хәзергә реклама. Достар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Көрәшебез кызганнан кыза. Менә бу күк мара табасы өчен көрәш бара ике җегет арасында. Ике җегет арасында түгел, ике җегет көрәшә сезгә каршы. Шаурма әзерлибез иделәр. Менә нәкъ менә бу җегетләр Мәскәүдән, үзегез беләсез инде, алар Мәскәүдә беренче эш урыннары Макдональдс булмаган, шаурма эшендә эшләгәннәр. Акча кирәк булгач. Давай сюда. Ничектер менә шуны сәр әзерлиләр. 150 тәңкә бер шаурма исә что? 150 тәңкә яр акча бар бирар. 150 тәңкә генә җыябыз та. Кара, бу берәү буламы, икәүме? Бу 2 була.
Аны уртага кисәбез, уртадан. Ha. Әйе. Ha biz onu teremiz mi şolay? Әйе. Bu indi İmir ne serse? VIP şaurma bular. Bu Pomidor gerek mi anda? Yok. Yok. Özün Allah'a aç. şükür. bu королевский şaurma bular. Şak. Bu şavurmada görüp turasız. Yumurta. Başında sal. Tavuk yumurtası. Sal, beter Köp mi? bulmaz mı? Yok yok. Tavuğun üzeri. Tavuk yumurtası tavuk üzeri. Soğan, Köp bular. yeşil. Ulansa petruşka buldu manda bizim ev. Hem sır. А теперь Sır. сыр. Ага. Bilip işçiler deyip şanası kile. Ne bulay bik. Şolay mı ne? Biz bit Hazır. еш күрдек ничек анда бездә Әзерлиләр. вокзалда әзерлиләр дә. Шаурма будешь дип. Studen vakitlarında şaurmagına şaptıra idik. Şolay mı? Ну, görünüp tura sen kübürek aşağınsın bulay. Radikka bik azır ekken şavurma. Ya, siz bitne ilengen jigit iki kızlar. Sen de iki bala dedin indi. Әйе. Һәм бер хатын. Hem bir hatın ayı. Sen de bir hatın, iki bala şolay mı? İyi. Ни на бар, ни путай. İki hatın bir... Oba. Normal. Мысын аша. Ey. Şavurma pişirirler mi? İde deyip sırasım kelgen idi. Иде юк. Иде бездә пәрәмәчләр пешерәләр, кыймаклар. Tatar halk rızıkları. Ey, Buldu. bana. Demek Hazır. rızık hazır biz bunu işletemiz. Уйнатабыз. Oynatabız. Dostlar oynatabız. Hadi alçan. Şavurma 150 sum. По промокоду. Promokod DJ boyunca Radek, Ayran 145. Promokod boyunca 145. Ha, булай 200. 200 ayarlar. Bu Çok bir güzel. tişle oturunda ana. İki tişlesen demek 400. Аны уртадан ortadan кисәбез. бөлсәң, 2 İki ötülüş olacak. 5 minutka duhovka koyarız. 5 minutqa duxovka atığabız Sır da bitsin. biz şunu bilen hazır. Jigitlar amin sizga hazır. Hazırladım bir birim yeme. Biz sizinle bir oyun oynab olabız. Oyun deb atalashaq. Bugungi o'yinimizning sharti shunday. Duet bo'lgach, birsin hozir radikni biz koridorga chiqarib jiberdik. Bizning Tatar radiosida da bor shunday o'yin. Biz yana hozir so'zlar aytashakmiz. Unda qodir maqalda bor, unda qodir so'rovda bor. Sen shu so'rovlarga javob berasan. Endi jumlani oxirini xatla aytib bitirga tiyirsin. Oxirgi so'zlaring ana sen radikni chaqiramiz, shu so'zlarni aytamiz. To'g'ri keladimi? Sizning fikrlaringiz yo'qmi? Shunigina bilamiz, shunigina tekshiramiz. Kelashdikmi? Do'stlar, bu arada qaramiz mana bunda Bukmara zavodining bor bitali grill tabalari, kстати, benim ideda grill tabası var. Bik evet bik oydu. Ali ko'pdan tuguna steak pishirgan men shu ide. Mana shaurmani shu yerda Egyaptdan jiltib olarga bo'ldik. Ular bunda hozir jilnalar. Estin spesialni qoplamadik. Qoplasa qolsa u İyi. boshqacha bo'lacak. Mana bizga bazar qiziq kerak ekan. Yanda bu konkurs borganda grill tabada benim shaurmalar qizar. Ketdik, hazırmısın? Hazır. Mana boshqa eng birinchi narsa kelar shuni söyle. Tamli kurash, tamli Aş. Yarar, men yozib boraman mayli. Tak, ertangi qahvani narsa bilan isharga kerak? Çay. Ertangi qahvani shay bilan. Siz anladingizmi? Qahvani shay bilan. Kстати, bu mening to'g'rida. Yumurta shay, shamanasini qahvasi. Tak. DJ Radik bilan Ayrat Safinning duetining devizi. Devizi Gel birge. Gilbirga. Yarar. Gilbirga. Tak, pishirgan rizqning ismi Peremeç. buni aytasim qolgan. Men 100% so'z beraman. Men prosta aytdim, desa men yaratam. Yara. Shun jirshi bir qachonda Yıkılmay. yig'ilmay. Agar siz biraz yig'ilgan jirshi bo'lsangiz, bu demak shun jirshi tugul. Yig'ilmay yarar. Yig'ilmay. Shun jirshi men o'ylaganim yig'lamay deb. Yig'laymi jirshi? Yılayı. Yig'laganing bormi? Yok. Jirshi tugul yig'lamaysan. Tak. Shun yulduz bo'lar uchun nindi sifatga ega bo'lar kerak? Yaxşı kişi bularak gerek. Yaxshi kishi bo'lar kerak. Yaxshi kishi. Jirda. Necha karataga jirib ketadi? Yaşa jiride es kaldırıp. Qarab qizib ketdi. Aylandirib kerak. Aylandirib kerak. Shart bo'lar bu, shart bo'lar. Yara, biz qo'yib shattirib qilamiz. Men bir qotni nega qo'ygan bunday? İyi. G'afur etis. Hadi kirga şey bo'lar bunda. Kızganı sina. Qizg'anib men qizg'anib yaratam. Yo'q, men ortiq qizmagan men mana.
Men ama moyda salmadım jemaat. Çünkü ko'p maratabalardan moyda kerak menda. Bu yarar. Bunday qilsinlar. Tak, ham tag'in ikki qoldi. Bizning yaratgan jirchimiz. Mana shuni. Salavat. Salavat abay. Salavat abay diller shunisi. Ham singisi. Ayrat. Güzeldir. Tili tatlıning do'sti. Tel. Til. Молодец. Qo'yim bildim sinani. Ketdik, chaqiramiz DJ Radikni. Radik! Qaraydi, qara. Demak, Radik, men Oyratga 8 so'z aytdim, 8 jumla aytganda. Sen bilan tekshirib qaraymiz. Tak. Damli kirash, damli Kelash. yo'q, damli kirash, damli boshqa so'z anda aytdi. Ritmaga kerak. No, aniq ritmaga kelib chiqdi. Damli kirash, damli Ateş. ateş. Evet. Men sening variant evet şey ko'proq o aytdi damli kirash, damli osh. Tak. Mana ikkinchisini sen точно bilmayapsan mana. Ertangi qahvani narsa bilan isharga kerak. Araka bilen. Ashtaga filmda. Rahmat. Yok o ansa sovet tugul. Ay, sovet tugul. Acaba bu kengashda o'ylang, bu Radik ishlayib turgan olib kerak tugul Radikka bu ishlarga ham mana. Biz eşmiybiz. Ayyo. Ham sizga da qo'shmaymiz. Ayda, tag'in bir taqur aytib qara. Yara, ertangi buni qoldiramiz albatta. Ertangi qahvani narsa bilan isharga kerak? Şampuan bilen. Yara, anlaşıldı. Rahmat. Rahmat yigitlar. Dres aytdim men mi? Yo'q, şey bilan deydi u. DJ Radik bilan Oyrat Safinning duetining devizi Gele birge, yenşik bez bir sürüde. birinchi javob bor. Bo'ldi. Direkt udashdi elakda. Gel birga. Pishirgan rizqning ismi? Şavurma. Mana aytdim ismi. O'sha deb aytashak deb. Men ugadosim o'sha deb aytashaksan. O dasma şey yarata, to'xta aytma. Nasıl yarata bilasizmi? Bir harfine başlanan xotin tushiradi. Xotin Baramesh. Bakar ay. Baramesh bitmadi. Shin jirshi bir qo'shanda Tuktamay. yarar, u yig'ilmaydi. Yig'ilgan bormi? Yılganım var. Şimdi No jirshi var. tuktaganım yok. Yarar. Shin yıldız bo'lar uchun nendek sifatga ega bo'larga kerak? Sifat ul качество. Kishli kerak. Ishla kerak. Kishli. Muskuldami? Yok. Mentalni? Moralni. Moralni. O aytadi, yaxshi kishi bo'larga kerak. Yaxshi kishi. Kishli, aqlli. Aha. Mana ha oldagi so'rov, danik so'rov qoldi, sen javob berishmaymi? Bizning yaratgan jirchimiz Salavat abi. Atqadina. Молодец. İki dərəcə cavab oldu, to'g'ri keldi. Ham singisi ul maqal. Ul maqalni turist bildi desak da yaray. Asinchik javob bering. Tili tatlining, demak motor сөйлеуші. Tili tatlining do'sti Yaxshi kishi. yaxshilikda bo'la olmaydi. Aqlli kishi. Aqlli kishi. Tili tatlining do'sti aqlli kishi. Тоже. Tilning тоже еще раз. Tili tatlining do'sti Min. Молодец. Tili tatlining do'sti til deydi u. Dürüst bitin Ayya. Logично. Ayya. Aferin yigitlar, sizning birinchi motor bo'ldi, ha? Ay. Sirlari eridi. Esnab qara. Ay. Qarachik motor, ikkinchi motor bitali qarachik motor bo'lgan. Hozir yigitlar ham tekshirib qaraymiz. Dürüst ishlagansizmi, siz yo'qmi? Yo'q. Qamin fotosidan nechik kelib chiqarga tegishli. Agarda dürüst bo'lsa, toba sizniki yo'q ekan. Bo'ladi ko'rinadi dres. Go to home Yankee. Go away. From Moscow. To Moscow. Туда. Так, ya do'stlar, bizning shaurma hazır. Qarabsiz, o'z javob. Hammaga ko'rsatam, narsa kelib chiqaradi. Shug'man narsa hazırlarga tegish edingiz siz. Bunda artık variant bo'lurga. Nega variant? Siz necha bo'lasiz? Siz hazırladingizmi, yo'qmi? No, biz Bütün bo'lgan birlarni kullandingiz. Ayy. Bilasizmi, bunda sizga mana bizim toba bor ekan, bir tobada jitasi bo'lgan ekan. Aha. Kubga yengilroq bo'lgan ekan berim, kubga.
Нәрсе шаурмадан жеңілерек нәрсе бұл. Менә бу бер бар икән. Моннан да җойдырак. Нәрсе ул? Ул нәрсе ул? Нәрсә бу? Бу буласызмы? Салат. Бу бөтен нәрсә. Йо. Кушканнар просто Әйе. Моны сындырып атканнар шунда. Әйе. Аңладыгызмы? Бөтенесен булга Бу атканнар. инде сындырган шаурма була. Тәмлерәк. Безнең Ингредиентлары шул ук. Әйе. Ну менә мондай бер булырга тиеш булган инде. Аның исеме бармы шул әйбернең? Шул Ул шул әйбер дип атала. Сыраматык дип атала. Раматык? Әйе. Раша бармы Ризык? Юк. Сыраматык. Звучит не очень. Yok, tık. Onun için aşağı. Sen hatır etken yok mu ne? Sen koyacaksın. Hatın neresi bu? Neresi pişirdin? Sırama. Tık. Neresi? Sırama tık dedim. Oy. Qadrli bizning televizyon tomoshabimiz, biz sizni chin ko'ngildan qutlaymiz. Siz bugun jinguvchi ham. Bu taba Kukmara tabasi bizning topshirig'imizning general sponsori Kukmara metal savdo zavodidan. Ayniqsa Kukmara tabasi sizniki. Yo, qutlaymiz. Qutlaymiz. Rajiblar, rahmat. Ярый, bizga shaurma bo'lsa. Sizga men kibitlarni aytaman, esingizga tushirib. Yo'q, siz xotinlaringizga borib Kukmara tabasiz qaytmag'iz bugun. Kibitlarning adresi Pavlyukin Ram 114. Senga eng yaqini. Әйе. Richard Zorga 11B bor hali. Sen satiratam deganman. Әйе. Ga onsida senga yaqin. Musin Ram 23B kerak tugul. Ham Leningradskiy Rama 27 adresimcha o'rnashgan. Kukmaraning firmaning kibitlarına bora olasiz. Shunday o'q Kukmarada o'zlarining kibitlari bor. Olib qo'yasiz. Tobalar, namli grill tobalarmi, boshqalarmi, kastrullarmi, qozonlarmi, anda shashlik uchun, mashlik uchun butun narsa bor. Pishaqta bersangiz yigitlarga. Edagiz bo'lay. Men hali menga proba yasamadim bit. Olib qo'yasiz tobalarni. Ничек киселә, хрустит. Yo'q. Eğer shawarma Alay qilib bilan olsam, nima olishganlarmi? Nima Әйе, да. Ha? Ничек фирменный рецепт безнең. Тәмле яхшысын. Bu yalı bittimi? Чаевые? Bunda чаевые да не жалко. 150 рублей, братан. Братан. Bratан, сиңа мен үшін 200 да не жалко. Әйбәт булган бу? Вообще тәмле булган бу. О! Сендән бер таба. Икенче ел, яме җегетләр. Алла бирсә. Нәрсә бирәсең сезгә? Так. Обратно что ли? Yo'q, монсы түгел иде, монсы түгел. Менә, яртысын яме кире кайтарам. Әйдәк, син ашык казырмы җегетләр? Без инде җәмәгать түзмәдек. Әйдә, Бер казыкны ярсын аша бетереп ярдык. Әйдә булай. Бездә бит инде булай. Мин зур кисәм андаймы? Юк, алай түгел. Алай ярамый. Булай түгелме? Алай тәмле түгел була. Кисмиләр бит. Я, кирәк. Иң нәзек, да? Күрсәт. Я пила кебек. Аласың да. Кисәсең. Нәзек. Лезвие кебек булырга тиеш. Пышак, аның өчен. Пышак. Пышак та. Минеке авыл шәңге. Синеке папа может рекламада кебек. Моның өчен аерым рәхмәт, яме җегетләр. Ашыбыз барсын. Түзегез инде. Дуслар, тәмле карашыбыз бүгенгә тәмам. Бездә кунакта бүген җырчылар, музыкантлар, аранжировщиклар, композиторлар, автор башкаручылар дисәк тә була. Дуэт, диджей Радик, Айрат Сафин, бик зур рәхмәт җегетләр килгәнегез өчен. Шат идем сезне күрергә һәр вакытта да, яме шатмын. Яңа җырларыгыз, хитларыгыз белән сөендереп торыгыз тамашачыларны. Безнең телевизион тамашачыларыбызны концертларыгыз гөрләп барсын. Менә гастрольләр сезнең апрель аенда инде алар. Әйе. Буламы? Бездә это Туктап тормыйсыз. Җәйдә булар да. Җәйкендә булачак. Апрель, Конейрларыбыз булар. Җәйкендә бик торган, әйе. Көздән алып турны белән чыгабыз. Әйе. Татарстан буйлап. Әлбәттә сез мартта да булдыгыз, түгелме соң? Әйе. Әйе. Ярар, иҗатыгыз гөрләп. Яни бәхетле булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, дуслар. Сезгә рәхмәт килгәнегез өчен. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле керәшне һәр атна сайын TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз.